Табигатьтең сихри мәлендә, кояшлы ап-ак карлы көнендә, Күгәрсен районы Яхшыбәт авылында яшәүче безнең өчен кадерле әсәебез, өләсәебез Рәмзия Гайфулла кызы Абдрахимованы 55 яшьлек күркәм юбилей белән кайнар котлайбыз. Котлы булһын туган көнең, бәхетең килһен үрелеп. Куаныштар гына юлдаш булһын, яшә шатлыктарга төренеп дип башлана киләһе котлау сәламе. Зур рәхмәт барыгы өчен дә. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, сабыр булып, һәр аткан таңга, яуган кардарға, килгән яддарга, аккан һаударга хокланып, үткән гомергә үкенмәй, якындарыңдың изгелеген күреп, әлегеләй изге күңелле, алсак йөзле булып, озын-озак бәхетле гомер кисерергә ятһын. Ходай үзеңде сәламәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслыгынан айырмаһын әсәй. Юбилейң әсәй гөрләп үтһен, шатлык менән тулһын күңелең. Һиңә карап һәр сак хокланабыз, һин ямләйһең әсәй өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш иябез, һис бирешмәй яшә мең яшә. Һәр көнендә һине яратыусы балаларың булһын янәшә. Безнең өчен күпме тырыштың һин, уйландың һин гомересендә. Онытмайбыз әсәй, бер касан да рәхмәт һиңә барыһы өчен дә. Сәламәт бул, гел йылмайып яшә, бәхет кунһын күңелең түренә. Барыбызга канат, терәк булып, талмай атла гомер үренә. Иң изге теләктәр менән Морак авылыннан Сәфәр Галимдар гаиләһе. Әсәй, deyip күпме йырланған, күпме шигырь юлы төзелгән. Сөнки юк шул әсәйләрдән ныграк. Балаларым deyip üzülгән. Күптен язмышымда Әсмәнем тормыш һурып аһын. Тик һаман да ғазизә зәкәйем, изге кәңәшеңә мохтажымын. Нисек кенә